Babişni bik yaxşı bilgen kişilerini gözüm bilen görgenim var. Söylegenlerin şularını işitkenim var. Şuğa göre men Babiş turunda hiç bir yalgışmayım. Yıldıbaydan kelgen sakta, kelip ingen sakta yılları, on yakta kabiri. Василий Степанович является работником районного музея. Он также является свидетелем, то есть располагает материалы о последних днях жизни Бабича. Товарищи, мы сейчас находимся у фундамента дома бывшего купца Подрядова второй гильдии. В этом доме располагался штаб красных. Командиром штаба был Башкатов. Секретарем был Кулешов Николай Иванович. В это время на территории Преображенска и был Бабич. Он был арестован между Преображенском Зилаиром и Кананикольском в лесу за рекой Сатла. Этапирован сюда и был помещен в комнату вот этого здания, окно которого вы сейчас вот видите. Сколько он здесь был, сутки, двое ли, трое ли, этого никакие источники не говорят. Но фактически Бабич был вот здесь, я со всей, как говорится, авторитетностью утверждаю. Потом дело дошло до того, чтобы установить личность Бабича. Кто это такой? Башкатов вызвал его к себе в кабинет. И там уясняется, что Бабич, Валидовец, личный секретарь Валидова, издающий газету. Эта газета имела направление в духе самого Валидова. Теперь Башкатов очень не хотел, чтобы оставлял его кабинет Бабич и не выходил на улицу, где были очень встревоженные и вели очень себя, как сказать, настроенной боевитости. Это бойцы Смоленского полка. Теперь Бабич не внял этот уговор Башкатова и решил выйти лишь только потому, что он заботился о девушке, которую вез он с собой. Фамилия этой девушки Кожевникова. Известно, что эта девушка тогда молодая дожила очень до старых преклонного возраста и умерла в город Баймаке. Можете это установить? Я имею только это сведения, но фактически дальнейшей судьбе жизни Кожевниковой я ничего не знаю. Товарищи, сейчас мы находимся с восточной стороны этого здания. Вот дверь, из которой вышел Бабич самовольно. Здесь были уже бойцы Смоленского полка. И увидев у него наган и его офицерское бандирование, стали интересоваться его личностью. Один боец отобрал у него наган. Из-за этого нагана Бабич набросился на этого бойца, и с этого началось уничтожение Бабича, то есть он изрублен вот здесь. А вы не подскажете, где он был захоронен? Как таковой могилы в районе Зилаира, как это мы понимаем, его нет. Но закапывание я могу вам указать летом.
Елайыр районының иң өлкән алкахалларның береһе Йолдыбай авылында яшәүче Арыскилде Олатай Шаһибал улы. Әйткәндәй, ул Шәхсәбаевның кордашы. Уның менән булган вакыйгаларның шаһиты буларак билдәле кеше. Арыскилде Олатай. Һез 19 елның ядын хәтерегезгә төшегез әле. 19 ел 27 мартта бергә булдык. Шуннан 27 мартта 5 сәгатьтә хушлашып мине Орынбурга отправить иттеләр безне. Бер-ике кешене. Улар шунда калды. Ялайырда. Шуннан 28 ел аларны дөньядан җибәргәннәр. 28 март көне. Кабырганың кәртәлеле булды бит. Күпкә сагы сиреп кулап беткәнсә. Шуннан хәзер анда авылдан бер чакрым мине авыл югынанда хәзер авыллар килеп җитеп эргәнән өйләр алып үтеп киттеләр алар хәзер. Забавочный каберлеген точно мен белмәйм, но памяттәге яткан җирен әйтергә могу баягыса, әйтергә була. Анда остановка бар, остановканың эргәһендә алык түгел, авылга остановка эргәһендә. Шул мәкаләтен әйткәнен дөресләйме? Намыс өстün Тәңрем жандан кисән, китер вәгъдә құдырет кулың бир. Башкортстан исән кала дисәң, бер җаныма миллион үлем бир. Сабриян Олатай, безнең ишетүебезчә, Шәхзадабаевич һезнең йортта булып киткән. Шул елларда хәтерләмәһезме? Безнең өйдә булып китте. Менә тәзәрә уртаһында сәйесте милицияһы бар иде. Даскага язып ултырды. Шуннан элде сөйгә менә тәзәрә рахына. Элгәйне шунда торһын тине. Аңганса Сәшәриф муллага килеп инде, алар киткәс. Килеп ингәйне язганды күрделәр. Ништәп йөрдең сабыр ят? Әрәмиткәнең безнең бер хужабыз булган бит, башкортның хужаһы булган бит тине. Мин аны кызганын карап саграк кына йөрдем, укын ул булны. Шул. Килүебезнең төп максаты бuna Шәхзадабаевичның ерләнгән урынын табырга. Фазлан Олатай, һез безгә ярдәм итмәсез микән? Бабичның кабере Елайырга барып кергәстә уң яктан күп кенә анда башкортлар күмелде, шулга изгә бергә ташып күмелүгә тиеш. Чөнки вакытта һәр җирдән санага тиеп ташыны дип агайлар һөйләде. Алар олау белән барып ингән вакытта. Сабриян Олатай, һез бу турыда нимә әйтәләһез? Батыралама миндә шул инде Елайырда юлдың уң ягының шунда күмделәр тинләр. Бөтә булган башкортларда шунда атып, шунда күмде дип әйткән тавышлар вакытында булды. Шәхзадабаевичның кабере ошымы? Ошо эзләгән кеше һәр вакыт таба. Теләгегезгә ирештегез. Изгеният белән сыкканлыгыз Сабриян каберен эзләргә дип, ошо каберне таптыгыз. Ошоннан башка бер җирдә түгел, точно ошо. Без монда төшеп, кадер итеп, хөрмәт итеп китә торганык. Арыскилде Олатай, Шәхзадабаевичның кабере ошымы? Шо. Дөрес ошо. Бүтән җирдә юк. Дөрес сөйләгез. Уйлап күргәч,
ошонда куйган. Менә бу икән безнең белгән юк. Үргән торганда бая башы иеп аятлар укып үтә торган. Монда күп белем сауганнар.